Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел-бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел-бәян кебекләре башка, мөгаен, юктыр. Бу, күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Хакыйкый кол. Бервакыт Ибраһим бине Әдхәм кол сатып алганнан соң аңардан сорый: Син нәрсә ашыйсың? Нинди ризык яратасың? Нәрсә бирсәгез, шуны ашыйм. Синең нинди эш башкарасың килә? Нинди эш бирсәгез, шуны башкарам. Синең бернинди дә теләгең юкмы әллә? Әллә колның үзенең хуҗасының теләгеннән өстен булган берәр теләге була аламы? Бу сүзләрне ишеткән Ибраһим бине Әдхәм үзенә, Әй бәхетсез! Үз гомереңдә бер генә тапкыр да син Раббыңа шундый мөнәсәбәттә булмадың, дигән. Рухел-бәян китабыннан. Нәсыйхәт. Кеше, Аллаһ Тәгаләнең колы. Шуңа күрә ул үзенең нәфесләреннән һәм теләкләреннән баш тартырга һәм Аллаһның әмерләрен үтәп, аның ихтыярын барыннан да өстен куярга тиеш. Имам Раббани болай дип әйткән, Аллаһ үзенең әмерләрен кичектермичә үтәүче колларын ярата. Раббысының әмерләрен үтәүдә сүлпәнлек күрсәтү, итагатьсезлек, һәм хөрмәт итмәүне белдерә. Әллә кеше караучысыз калдырылган, үлеме артыннан терелтелеп, җәзаландырылмас дип саныймы? Әл-Кыямә сүрәсе, 36 нчы аять.